Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва нa'удhu биллахи мин шурури анфусина мин сайyiати а'малина. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез мусульман хәлендә генә. Я әйюһән насу таку раббакум аллази халакакум мин нафси вахида. Әй кешеләр, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһтан, Раббыгыздан куркыгыз, кайсы сезне бер кешедән бар кылды, һәм шушы кешедән хатын-кызны бар кылды. Вәбәсә минкум риҗалән кәсира вә нисаа. Һәм шушы ике кешедән дөньяга күп итеп ир-атларны һәм хатын-кызларны җибәрде, чәчте. Ваттакуллаһ аллази тәсәәлүнә бихи вәл архам. Инналлаһа кана алейкум ракиба. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм туганлык җепләрен өзәргә сакланыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Я әйюхәлләзинә аману тәкуллаһ ва кулу каулән сәдидә. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз һәм яхшы сүзләрен генә сөйләгез. Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде әзрәк мәгълүмат бирәсе килә иде. Тамук турында, җәһәннәм турында, аннары бераз җәннәт турында. Безнең инде мәгълүматыбыз күп түгел, әз, кызганача каршы. Ә без шушы турында мәгълүматны белсәк иде, Аллаһ Тәгаләдән күбрәк куркыр идек. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ваттакун нару лати угиддат лил кафирин." Тамук утыннан куркыгыз, ди, кайсысы вәгъдә ителде, ди, кәферләргә, ди. Шушы аяттан аңлыйбыз, Аллаһ Тәгалә әйтә, тамук утыннан сакланыгыз, ди, куркыгыз, ди. Ул кәферләр өчен әзерләнгән, ди. Кәферләр өчен әзерләнгән, ягъни кем ул кәфер, Аллаһка ышанмый, Аллаһ Тәгаләнең диненә ышанмый, ул динсез дип атала, ул кәфер дип атала, ул имансыз дип атала. Аллаһ Тәгалә безне шушы нәрсәдән сакланырга куша, көферлектән. Чөнки көферлек кылсан, тамукка керәсең, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә рәхимлелеге шунда, Аллаһ Тәгалә безгә тамук турында күп нәрсә әйтә, ни өчен? Әйтә, безгә предупреждение ясый, анда керә күрмәгез, ди. Шушы тамак гамәлләрне кылмагыз, ди. Шушындый, шундый, шундый гамәл тамакка алып барды, ди. Аны кылмагыз дип безгә предупреждение ясый Коръәндә. Ә ни өчен Аллаһ Тәгалә тамакны бар кылды соң дигәндә, әгәр дә параллельный пример китерә, китерсәк, мәсәлән, кеше дә кеше, кеше дөньясында да, кеше дөньясында да тамак бар. Кеше дөньясы үзе тамак ясаган. Ул төрмәләр дип атала. Ә нисәгә аны ясаган микән соң ул? Үз-үзенә төрмә ясаган халык дип әйтәбез инде. Төрмәсез булмый димәк. Значит, кирәк. Төрмәне ни өчен ясыйлар? Чтобы преступникны яхшы кешедән аерыр өчен һәм аны изоляция ясар өчен инде. Нәкъ шулай ук Аллаһ Тәгалә дә тамукны бар кылды теге дөньяда, чтобы яхшы кешеләрне аерыр өчен начар кешеләрдән, чтобы алардан изоляция ясар өчен инде. Инна a'тадна лил кафирина саласила ва агълала ва сагира. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә без әзерләдек ди кафирләргә ди. Цепләр әзерләдек ди, цеп. Богаулар. Вә галәлән, оковалар әзерләдек ди, вә сагыйра һәм ут әзерләдек ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни тамукта аларны цепкә утырталар икән, кем тамукка керә. Аннары Аллаһ Субхану Тәгалә дәвам итеп әйтә: "Яум яхшаухумул газабу мин фawqihim мин ва мин тахти арҗулихим." Алара газап, газап булачак ди. Өстән дә ди, аяк астында да газап булачак ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу Коръәннән алынган аятлар. Коръәндә килә бу аятлар. Ва ман яхси Аллаһу ва расулаху фа инна лаху нару җәһәннәмә халидина фиһа абада. Аллаһ Тәгалә әйтә, кем дә кем Аллаһ Тәгаләдән һәм Пәйгамбәр саллаллаһу баш тарта икән ди, Аллаһ Тәгалә аңар тамук җәһәннәм уты әзерләде ди, ул анда мәңге калачак ди. Ягъни кем Аллаһтан баш тарта һәм аның илчесеннән баш тарта икән, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә мәңге тамук әзерләде ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хәдисендә килә. Ю'ти бин нари яумал кыямати лаха сабгуна альфа зимамин. Мага кулли зимамин сабгуна альфа малак. Яҗрунаха. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кыямәт көнендә ди, китерерләр тамук утын. Аны 70 мең фәреш, 70 мең чылбыр булыр. Һәрбер чылбырда 70 мең фәрештә тотып торыр икән. Менә тамук утының 70 мең чылбыры бар, һәрбер чылбырдан 70 мең фәрештә тота, тотып тора икән. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Каля, атадруна ма хада? Кульна Аллаху расулюху а'лам. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте сахабаларга, сез ишеттек, ишеттегезме тавышнымы ди. Нинди тавыш булды ул дип әйтте. Сахабалар әйттеләр, аны Аллаһ һәм аның илчесе күбрәк белүчерәк дип. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бу дие хада хаҗарун арсалахуллаху фи җәһәннәмә мунду сабгина харифан. Бу ди таш яны килеп төште ди 70 ел элек ди Аллаһ Тәгалә аны төшергән ди. Ягъни тамык утында таш 70 ел төбенә төшә икән. Менә э, тамык шундый зур, җәһәннәм шундый зур, шундый зур скорость белән 70 ел аның астына хәтле төшеп җитте ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтеп, менә шушы таш. Аннары дәвам итеп әйтәбез, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдисләрендә килә. Инна ин ахвана ахлин нари гадабан мин ман лафу нигълани ва шарикани мин нар. Ягъли минхума димагаху кама ягъли мирҗал. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, ул әйтте: Иң түбән газап кешегә ди, тамукта була ди, шундый ди. Аңар ике тапочка алып килерләр ди. И шушы тапочкадан ут яныр ди анда. То есть тәненә түгел, ә просто тоба, табан астына инде. И шуннан ди аны баштагы булган бөтен э, нәрсә э, кайнар ди. Башы кайнар ди. Әле аска китерәләр ике тапочка. И ул уйлар ди, миңа самый каты газап дип. Ә ул иң түбән газап әле шундый ди. Иң түбән газап шундый булыр ди. Менә аска ике тапочка китерәләр, шуннан баш мием кайнар дигән. Я кардәшләрем, я мусульман кардәшләрем, инде белегез, шушы сәбәпләрдән сакланыгыз ди. Бер хәзрәт әйтә. Ягъни тамукка нинди сәбәп белән кереп була? Тамукка төрле сәбәпләр белән кереп була. Кайбер э, кешеләр тамукка керер мәңге калырлар дип килә. Кайберләре мәңге калмаслар дип килә. Кем, кем ул мәңге калыр? Мәңге калыр кәферләр дип килә. Кем ул кәферләр? Кем Аллаһ Тәгаләгә ышанмый, кем фәрештәләргә ышанмый, кем пәйгамбәрләргә ышанмый, кем э, язмышка ышанмый, кем кыямәт көненә ышанмый икән, ул кәфер санала инде. Кем ышанмый икән мондый нәрсәләргә, ул анда мәңге калыр дип килә. Аннары мәңге кала торган сәбәпләр нинди бар? Ширк, Аллаһка тиңдәшлек кылу. Ягъни берәр затка Аллаһ белән рәттән кемгәдер тагын табынасын икән, буламы Гайсә пәйгамбәргә, буламы потларга, сынымнарга, буламы сыерга, Мәңге тамукта каласың дигән. Коръәндә аятьләр бунда дәлилләр бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, нинди генә гөнаһ булмасын гафу итәм ди, только ширкне гафу итмим ди. Аллаһка тиңдәш кылуны гафу итмим ди. Аны да гафу итә, Аллаһтан гафу сораса. Гафу итми шушы гөнаһ белән теге дөнья китеп барса дигән сүз. Но башка зур гөнаһлар белән китсә аны гафу итә ала, но менә бу тиңдәш кылуны гафу итмим ди. Аннары мәңге кала калдыра торган нәрсә тамукта фарызларны инкар итү. Аллаһ Тәгалә безгә фарыз кылды биш вакыт намаз. Кем дә кем фарызны инкар итә икән, бу намаз укырга тиеш түгел дип әйтә икән, ул да диннән чыгып китә. Ул диндә түгел. Ул да мәңге тамыкта кала ди. Кем уразаны кабул итми, уразаны га каршы килә, инкар итә, ул да мәңге тамыкта кала. Кем хаҗны кабул итми, хаҗны инкар итә икән, ул да мәңге мәңге тамыкта кала дип килә. Аннары дүртенчесе, кем анда мәңге кала? Дүртенчесе, кем Аллаһтан һәм аның диненнән көлә икән? Кем Аллаһтан һәм Аллаһның диненнән көлә, ягъни яулыктан көлә, озын күлмәктән көлә, сакалдан көлә икән, шундый дини әйберләрдән көлә, Коръәннән көлә икән, ул вакытта ул тамакка керә дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Бишенчесе, Кем оскорблять итә Аллаһны, кем оскорблять итә аның динен һәм пәйгамбәрне. Мәсәлән, телевизорда күрсәтәләр, шундый карикатура ясаганнар, пәйгамбәр саллаллаху шундый карикатура дип. Кем шуны оскорблять итә икән, Аллаһны һәм аның илчесен, саллаллаху алейһи ул тамакка керә дигән. Һәм җиденчесе нифак, мунафиклык, икейөзлелек. Тышта күрсәтә үзенең мосылманлыкны, ягъни намаз укыйм дип, ә эчтә ул кәфер шалмаган инде. Бу да тамукта мәңге калыр, әле ул тамукның иң самый астагы дәрәҗәдә булыр дип килә инде. Һәм икенчесе, кем тамукта мәңге калмый, но тамукта бераз булачак. Нинди гөнаһлар сәбәпле кеше тамукка керә? Риба ашаса, мисал риба, процент. Мәсәлән, 100 сумны бирә, 150 кире кайтара куша, бу процент дип атала. Кем шушым белән акча эшли икән, ул тамукта кала. Тамукка керә дигән. Мәңге булмый, әгәр дә аның иманы булса инде. Аннары ятим малын ашаса, яисә документларны фальсификация ясаса, ятим, ятимның инде үзенә малын күчерсә, ул да тамукка керә дигән, әмма анда иманы булса мәңге калмый, әмма шушы сәбәпле керә. Аннары Ялган шәһадәт бирсә, ялган шәһадәт бирсә, анда да ришват бирсә, теге судта инде, ягъни взятка бирсә, андары ложно ялган клятва бирсә, андары халык кешеләр арасында судить итсә гыйлемсыз. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, судьяның дие, өчесенең ди берсе генә иҗмакка керә ди. Менә судья өчесенең берсе генә иҗмакка керә ди. Әйтеп әйтте. Мәсәлән, кем гыйлемсез судить итә, гыйлеме юк. Ул тамукка керә ди. Кем гыйлем белән суд итә, әмма гаделсез. Бу да тамукка керә ди. Ә өченчесе гыйлем белән судить итә һәм гаделле судить итә, ул вакытта ул иҗмакка керә ди. Иншаллаһ. Менә Аллаһ Тәгалә безнең инде тамук утларыннан сакласын, безне үзенең җәннәтләренә кертсен, я Раббым Аллаһ. Инде безне туры юлга бастырсын, үзебезне, үзебезнең балаларыбызны, оныкларыбызны, туганнарыбызны, алдашларыбызны, я Раббым Аллаһ. Хәзер инде җәннәт турында бераз сөйләсе килә. Тамак турында сөйләгәч, капма-каршы җәннәт бар. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Сабику иля магфиратин мин раббикум ва җаннатин гардуха сам кагарди самаи вал ард." Аллаһ Тәгаләнең магфиратына, магфират ягъни гафу итүенә ашыгыгыз ди. Җәннәткә ашыгыгыз ди. Җәннәтнең киңлеге ди, җир белән күк арасы ди. Менә кагарди самай вәл ард җир белән күк арасы ди. Әле аның киңлеге, без, без аны белмибез, күк, мин әйттем бит, күкләр ничек күк зур алар. Аның киңлеге нинди җәннәтнең, ә аның буе тагын да зуррак. Шуның өчен җәннәткә ашыгыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мәсәлел җәннәти ләти вагидал муттакуна фика анһарун мин маин. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, җәннәттә Елгалар булыр ди. Су елгасы булыр ди. Андары сөт елгасы булыр ди. Андары инде хәмер елгасы булыр ди. Һәм андары бал елгасы булыр ди. Бу Коръәндә килә. Менә Коръәндә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә дүрт елга. Су елгасы, бал елгасы, хәмер елгасы, сөт елгасы. И ул бик тәмле. Хәмер дигәндә бу дөньяда ул хәмер башны аңгырайта. Оҗмахтагы хәмер аны исеме генә хәмер, ул аны башны аңгырайтмый, ул аны ләззәт кенә ала шуны эчкән өчен инде. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем бу дөньяда хәмер эчә ди, ул оҗмахта эчмәячәк ди. Кем бу дөньяда зина кыла ди, ул оҗмахта андый ләззәт алмаячак ди. Ягъни галимнәр әйтә, оҗмахка керми дигән сүз инде. Та дәвам итәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валилләзина ахсанул хусна ва зиядах." Кем дә кем изгелекләр кылды ди, без аңар яхшы тормышны теге дөньяда биребез ди. Һәм өстәмәне биребез ди. Яхшы тормыш ул оҗмах тормышы. Галимнәр әйтә, ә өстәмә нәрсә ул? Дополнение. Аллаһны күрү була икән. Аллаһны күрү. Аллаһ Тәгаләне күрү иң самый зур ләззәт шул була икән оҗмахта. Аллаһ Тәгаләне күрү белән без бөтен ләззәтне онытырбыз дигән. Шу хәтле каты ләззәт булыр, шу хәтле каты рәхәтлек булыр Аллаһ Тәгаләне күрү һәм Аллаһ белән сөйләшү. Кем оҗмахка керә икән, Аллаһ Тәгалә русат бирер, Аллаһ Тәгаләне белән сөйләшергә кемгәдер елга бер сөйләшер. Кемдер айга бер булыр, кемдер атнага бер тапкыр, кемдер көн саен, кемдер морт сәгать саен. Ул инде изгелеккә карап инде. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Җәннәттә ди, кирпичләр ди, менә бинаның кирпичләре ди, алтын ди. Алтын һәм көмеш ди. Безнең кирпичләре беләбез нәрсәдән инде. Ә Оҗмахта кирпичләр ди, алтыннан һәм көмештән ди. Уйлап карагыз, синең алтын, алтын теге йорт. Һәм аның инде растворы теге ислемай ди. Растворы ислемай дип килә. Аның гравие ди, гравие, жемчуг. Һәм рубин дип килә аның гравие. То есть оҗмахның гравие жемчуг һәм рубин. Аның җире ди, җире Захфаран дип килә инде. Шафран, аның җире шафран дип килә инде җомахның. Ман ядхулаха, кем анда керә дие? Кем анда керә? Аллаһ та аңар зур нимәтләр бирә. Бик зур нимәтләр бирә. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җомахта шундый йорт бирелде кешегә ди. Кем иң түбән дәрәҗәгә керә икән, Аны 2000 ел да аны урап чыга алмаячак дип килә. Менә җомака кергән кеше кем иң түбән дәрәҗәгә керә икән җомакның, 2000 ел да шушы үзенең дворецны, йортын урап чыга алмаячак. Шул хәлдә Аллаһ та зур йортлар бирә дип килә. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи фил җәннәти саманията абваб. Оҗмахта ди сигез ишек бар ди. И шуның берсе ди Ар-Раян ишеге. И шушы Ар-Раян ишеккә керәчәк ди только ураза тотучылар гына ди. Менә оҗмахның бер ишегенең исеме Ар-Раян, анда ураза тотучылар гына керә дип килә. Алар кергәч ишек ябылыр, алардан башка беркем дә кермәс дип килә хәдистә. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Аллаһ белән ант итәм диде. Оҗмахта, ди, кешегә шундый көч бирелер, ди. 100 кеше, 100 кешелек көч бирелер, ди. Ашавында, ди. Ашавында, ди. Шәһвәттә, ди. 100 кешелек көч бирелер дип килә инде. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, оҗмахта Ук, менә ук ата торган ук бар бит әле. Менә шундый ук урыны, менә кечкенә генә, яисә тәпи арасын урыны ди, оҗмахтагы ди, бу дөньяга караганда ди хәерлерәк дип килә. Карагыз. Әгәр дә кешегә, мәсәлән, выбор бирсәләр, оҗмахта менә шушындый кечкенә генә урында гына яшисең. Яисә син менә бу дөньяда яшисең. Кеше оҗмахта кечкенә генә урынны сайлар дип килә, чем менә бу дөнья. Кечкенә генә, кечкенә генә җирдә яшәү кешегә оҗмахта шул хәтле ләззәтле булыр икән, рәхәтле булыр, что бу дөньяда яшәсе килмәс аның. Менә бу оҗмах дип килә нинди булачак. Калә Аллаһу азза ва җәллә агаддат лил гыйбади салихина ма ла гайну раайт ва ла удунун самигат ва ла хатара аля калбин э, башар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, оҗмахның аның асылы шул диде. Күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән һәм аның калибы да, душа да не представляет, анда нәрсә бар оҗмахта икән. Оҗмахның асылы, асылы шул. Аллаһумма рзунна, рзукна хульда фил җәннәтик. Я Раббым, Алла безне ризыкландыр, Җмахның җмахта мәңгелек калдыр безгә җмахта мәңгелек калдыр, я Раббым Аллаһ. Ва халля галәйна фиха ридванак. Һәм безгә үзенең ризалыгыны бир. Варзукна ләззәтә назры илә ваҗһик. Һәм безгә безне ризыкландыр үзенең үзеңә ләззәт, үзеңә карауның ләззәтен. Ва шаука илә ликаик. Һәм синең белән очрашуны безне сөендер, я Раббым Аллаһ. Субханак Аллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк, ва сами'у дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاد الحاجات برحمتك أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.